Быйыл Болгар радиосы 8-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы онлайн форматта узды. Радио тыңлаучылар фикеренә таянып, җырларның иң-иңнәренә сайлап алынды. Музыкаль бәйге легендар җырчыларның иҗатын барлау белән бер рәттән яшь җырчыларны танытуга да үз өлешен кертә. Елдагыча 8-нче милли музыкаль премиясе җиңүчеләре алтын йолдыз белән бүләкләнде. Шулай ук җырның сүз һәм көй авторларда аерым билгеләп үтелде. Елдырстан да Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы 8-нче тапкыр уздырыла, ләкин менә шушындый онлайн форматта әле беренче тапкыр. Бик матур зал, искиткеч якты утлар, матур утлар, аннан соң куелыш, режиссеры бик әйбәт, бик нык әзерләндек, күп репетициялар ясадык. Милли премияга бик көчле әзерләндем. Чөнки инде безнең бит инде голосование барды, бу голосованиедә мин җиңдем. Biz indi özümüzün energetikabызны бирербез дип ышанып калам. Бу инде безнең 6-нчы статуэтка. Бик зур рәхмәт шушы Болгар радиосына, шушы милли музыкаль премиясына, организаторларга, тамашачыга менә шушы хит парадларны караганнары өчен. Болгар радиосына бик зур рәхмәт. Мондый зур дәрәҗәдә тантананы оештырган өчен бик күңелле, бик сыйфатлы.